Әлеге шорада татар телен белән дип санаган һәркем үзен сынап карый ала. Диктант язу үзеңне тикшерергә ни дәрәҗәдә грамотлы булуыңны белергә мөмкинлек бирә. Мирсәя Әмирнең әсәрләре матур, эчтәлекле булуын да билгеләп үтте акциядә катнашучылар. Бу инде үзеңне әзрәк сынап карауда, үзеңнең татар туган телеңне беләсеңме, әллә җитеп бетмиме, беләмен. Моны инде әгәр ул инде белем җитеп бетмәсә, моның өстендә эшләргә кирәк. Татарча диктант акциясына 3нче тапкыр катнашам инде. Бу акциядә катнашуыма мин бик шатмын, чөнки үземнең белемнәремне тирәнтен ныграк тикшерергә бу бик кирәкле акция дип беләм. Шулай ук татар телен онытмаска, татар телебезне һаман да күбрәк үстерер өчен дә бу акция бик кирәк дип уйлыйм. Республикада 9нчы тапкыр үткәрелүче татарча диктант акциясында теләге булганнар онлайн форматта да катнаша алды. Бөтен дөнья татарларын берләштерүче һәм бер рухта тәрбияләүче чарада гадәттә татар теле һәм әдәбиятын үз итүчеләр катнаша. Бөтен дөнья татарча диктант акциясында ел сайын без инде актив катнашабыз. Балалар, әти-әниләр, укытучылар бу диктантны ел сайын язабыз. Әти-әниләрне шулай ук инде без мәктәбебезгә чакырып үткәрәбез елда бу акцияны. Һәм инде әти-әниләргә үзләренә генә әйтәбез, билгеләрен инде үзләренең ни дәрәҗәдә грамоталы икәнлекләрен алар шушыннан чамалыйлар. Диктант язу авыр булды дип әйтмәсәләр дә, авыр сүзләр шулай да очраштырды диде акциядә катнашучылар. Мондый төр диктантны беренче мәртәбә язып караучыларда елның-елында катнашып килүчеләр дә бар иде. Шунысы бәхәссез, татарча диктант акциясе сүзлек запасын киңәйтергә, онытылганнарны хәтердә яңартырга ярдәм итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.